Гайса Мәсихнең тууы менә болай булган. Анасы Мәрьям Йосыф белән ярәшелгән булган. Әмма алар никахлашканчы Мәрьямнең изге рухтан балага узганы ачыкланган. Ире Йосыф исә таква кеше буларак, Мәрьямне оятка калдырмас өчен ярәшүне яшертен генә үзәргә ниятләгән. Әмма ул бу турыда уйлап йөргәндә, төшендә аның янына Раббы фәрештәсе килеп, Давыд нәселеннән булган Йосыф, Мәрьямне хатын итеп алырга курыкма, карынында йөрткән баласы изге рухтан. Ул ир бала тудырачак, син аңа Гайса дип исем кушарсың, чөнки ул үз халкын гөнаһлардан коткарачак, диде. Җитәрлек, рәхмәт. Менә монда Гайсаның тууы турында язылган һәм 21 аятта без укыйбыз. Тууның максаты, ни өчен Гайса туган, ни өчен ул бу гөнаһлы җиргә килгән. Чөнки ул үз халкын гөнаһлардан коткарачак. Менә беренче сәбәп, ни өчен ул туган һәм бу гөнаһлы җиргә килгән. Үз халкын гөнаһлардан коткарачак. Раббыбыз Гайса безне гөнаһларыбыздан коткара. Ничек ул коткара гөнаһларыбыздан? Иң беренче, ул безне җәзадан коткара. Гөнаһларыбыз өчен җәзадан. Чөнки без гөнаһларыбыз өчен җәза алырга тиешбез. Шуңа күрә Гайса килә безне җәзадан коткару өчен. Без тәмәккә элекмәс өчен ул бу җәзаны үзенә ала. Ул безне коткара. Икенче нәрсә, ничек ул безне гөнаһларыбыздан коткара? Ул безне гөнаһ властеннан коткара. Гөнаһ хакимлегеннән. Чөнки күп кеше гөнаһлар белән яшый, уйламыйча, моның белән Аллаһны рәнҗетеп була. Ләкин ул безне гөнаһ хакимлегеннән коткара. Күп наркоманнар, алкоголиклар, алар бу гөнаһны ташлап, азат ителә бу гөнаһлардан һәм аннары яңа тормыш башлайлар. Гайса аларны гөнаһ властеннан коткара. Без моны хәзер безнең тормышларыбызда күрә алабыз. Безнең имандашларыбыз арасында шундый кешеләр аз түгел. Элек алар, мисал өчен, урлаучылар, караклар, эчкече булганнар, яңа тормыш башлаганнар. Гайса аларны гөнаһ властеннан азат итте. Һәм өченче нәрсә бар. Нәрсәдән Гайса безне коткара. Безнең табигатыбызда гөнаһлы. Һәм ул безне гөнаһка этәрә. Шуңа күрә ул шундый табигать безгә безнең ата-бабаларыбыздан килә, Адам белән Хаввадан килә. Һәм бу безнең гөнаһлы табигатыбыз безне гөнаһка этәрә. Ләкин Гайса аркасында без яңа табигать алырбыз. Үледән терелгәч, без яңа табигать алырбыз. Шул табигать безне гөнаһка этәрмәс инде. Ләкин әгәр без хәзер безнең гөнаһлы табигатыбызда гөнаһны җиңә алсак, өйрәнсәк, гөнаһны җиңәргә өйрәнсәк, аннары яңа табигать алгач, без азат булабыз, ирекле булабыз. Җаннатта бер нәрсә безгә комачауламас. Без ирекле булабыз. Менә ничек Раббыбыз Гайса безне гөнаһларыбыздан коткара. Үч нәрсә монда булды. Демәк, җәзадан коткара, гөнаһ властеннан
һәм безнең гөнаһлы табигатеннән. Ләкин бу өченче нәрсә. Бары тик без үледән терелгәндә тормышка ашыр. Хәзер Раббыбыз безне беренче һәм икенче нәрсәдән коткара. Гөнаһ властеннән һәм җәзадан. Без хәзер белә алабыз, Раббы безне кичерде, җәзадан безне коткарды, без тәмугка эләкмәбез. Менә һәм хәзер күп кеше әйтә, ала, мин гөнаһ властеннән азат ителдем, менә элек мин күп эчтем, тәмәке тарттым, һәм башка гөнаһлар булды, Гайса мине азат итте. Өченче нәрсә, без үледән терелгәч кенә без алабыз. Менә. Тагын Раббыбыз Гайса ни өчен туган? Бу турыда без Яхьяның беренче хатында укыйбыз. Гайса иблисның эшләрен җимерү өчен дип килде. Сез ачмагыз, мин әйтәм, тыңлагыз. Иблисның, шайтанның эшләрен җимерү өчен килде. Менә аның максаты, тагын бер максаты, ни өчен ул бу гөнаһлы җиргә килгән, ни өчен ул туган Марьямнан? Шайтанның эшләрен җимерү өчен. Беренчедән, шайтанның эше нәрсәдә ул? Без беләбез, аның аркасында безнең ата-бабаларыбыз Адам белән Хауа оҗмактан күп чыгарылган булган. Хәзер Гайса аркасында кешеләр тагын да җаннатка кайта ала. Моның белән ул шайтанның эшен җимерде. Шуңа күрә, Гайсага шөкер, безгә ул җаннатка юл ачып бирде тагын. Тагын шайтан хәзер дә бу тормышта, бу җирдә эшли, кешеләрне гөнаһка кертә. Гайса хәзер дә аның эшен җимерә. Мин әйттем инде бу турыда. Күп кеше Гайсага иман китергәч, гөнаһ властеннан азат ителә. Шайтан аларны эчкечелеккә кертә, наркоманиягә кертә. Раббыбыз Гайса шайтанның эшләрен җимереп, кешене азат итә. Бары тик Гайсага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ул әзер кешене азат итәргә һәм шайтанның эше, бу кешенең тормышында шайтанның эшен җимерергә әзер. Иң мөһиме аңа мөрәҗәгать итеп, аңа келеп, гөнаһларын икрар итәргә кирәк. Гайса менә әзер монда да шайтанның эшләрен җимерергә. Тагын нәрсә укыйбыз? Ни өчен Гайса туган? Шул ук Яхья үзенең яхшы хәбәрендә яза, чөнки Аллаһы дөньяны шул кадәр яратты ки, улына иман китерүче беркем һәлак булмасын, бәлки мәңгелек тормыш алсын өчен үзенең бердән-бер улын бирде. Беркем дә һәлак булмасын, бәлки мәңгелек тормыш алсын өчен. Без мәңгелек тормыш алсын өчен Гайса туган, бу гөнаһлы җиргә килгән. Бары тик Гайса аша без бу мәңгелек тормышны алабыз. Аннан башка без моны ала алмыйбыз, шуңа күрә Гайса килгән. Һәлак булмасын өчен, бәлки мәңгелек тормыш алсын өчен. Без бөтенебездә үләбез, ләкин хәзер Гайса аркасында безнең өметебез бар. Тормышка гына түгел, мәңге тормышка безнең өметебез бар. Бу Гайса аркасында. Ул килмәгән булса, шундый мөмкинлек бездә булмас иде. Тагын ни өчен Гайса туган? Коринтлеләргә беренче хатында Расул Паул бу турыда шулай яза. Адам аркасында һәммәсе үлгән сыман, Мәсих аша һәммәсе терелтеләчәк. Менә.
Тагын бер тапкыр адам турында айтабыз, аның аркасында бүтән кеше үлә. Ләкин Мессия Гайса аркасында бүтән кешеләр һәммәсе терелтеләчәк дип язылган. Беренче булып Мессих үледән терелтелде, аннары аныкылар. Шулай дип язылган. Аның тууы аркасында, аның үледән терелүе аркасында без дә үледән тереләчәкбез. Әгәр ул килмәгән булса, без адам кебек бөтенебез дә үләбез һәм бер нинди өмитебез булмас. Гайса аркасында, аңа шөкер, без терелтеләчәкбез. Шуңа күрә Гайса әйтә: мин үледән терелү, миңа иман итүче үлсә дә яшаячак. Беренче яктан үлем, икенче яктан үледән терелү. Бу Гайсаның үледән терелүе иң зур байрам кешелек өчен. Чөнки әгәр без зиратка килсәк, ул безгә нәрсә турында хәтерләтә? Безнең тормышыбыз мәңге түгел. Әгәр без үледән терелүе турында искә төшәбез, нәрсә турында без уйлыйбыз? Үлем мәңге түгел. Безнең зур өмитебез. Без мәңгегә үлмәячәкбез. Үлем ул вакытлыча гына. Гайса үледән терелтелде. Шуңа күрә без үледән тереләчәкбез. Бу байрам, бу вакыйга, аның үледән терелү безгә зур өмет бирә. Һәм хәзер без инде шатлана алабыз. Ярар, үләбез. Бу вакытлыча гына. Үлем ул вакытлыча. Гайса аркасында үлем вакытлыча гына. Безнең зур өмитебез. Гайса беренче булып үледән терелтелде, аннары ничек язылган? Аныкылар үледән тереләчәк. Тагын Раббыбыз Гайса ни өчен туган, бу гөнаһлы җиргә килгән? Безгә Аллаһыны күрсәтү өчен. Ничектер аның шәкерте Филипп исемле аннан сорады: Раббым, безгә атаңны күрсәт, безгә җитәрлек инде. Филипп, никадәр мин сезнең белән күпме? Мине күргән кеше атаны да күргән була. Менә Раббыбыз Гайса безгә атасын күрсәтте, Аллаһыны күрсәтте. Нинди ул Аллаһы? Әйе, форма буенча түгел, сыйфатлары буенча. Нинди Аллаһының мәхәббәте, мәрхәмәте, көчлеге, куәте, менә күп нәрсә. Ничек Аллаһы кешеләрне ярата, ничек ул кайгырта, ничек булыша, ярдәмен күрсәтә. Хәзер дә без бу безнең тормышларыбызда моны хис итәбез. Ничек Аллаһы безгә Гайса аша булыша, ярдәмен күрсәтә. Бу аның кайгыртуы. Гайса безгә күрсәтте моның белән. Нинди аның атасы, нинди ул Аллаһы? Тагын Гайса ни өчен килгән? Ни өчен туган? Безгә үрнәк күрсәтү өчен. Үрнәк, аннан без үрнәк алырга тиешбез. Ничек яшәргә? Расул Паул Филиппойлыларга хатында яза: Фикер йөртүегез Гайсаныкыдай булсын. Фикер йөртүегез. Фикер йөртү да Гайсаныкы булырга тиеш. Эшләрегез генә түгел, фикер йөртүегез дә Гайсаныкы кебек булырга тиешбез. Менә без эшләргә дә аның кебек тиешбез һәм фикер йөртергә дә аның кебек. Менә шуңа күрә ул безгә моны күрсәтте. Тагын Гайса ни өчен туган? Тагын бер сәбәп бар. Ул бу турыда аның шәкерте Маттай да, Люк да яза. Гайса шулай дип әйтә: Адам улы да бит үзенә хезмәт итсеннәр өчен түгел, ә бәлки үзе хезмәт итәр
һәм күпләрне юлып алыр өчен һәм тормышын бирергә дип килде. Безне юлып алыр өчен. Сатып алып да алу өчен дә әйтеп була. Чөнки без тумаштан ук инде Аллаһыныкы түгел, без инде шайтанныкы да әйтеп була. Һәм ул безне, без бөтенебездә җәһәннәмгә барырга тиербез, эләгергә тиербез. Гайса безне юлып алды. Аннан үзенең җаны белән, тормышы белән безне юлып алды. Шундый мөмкинлек. Хәзер Гайса аша без инде Аллаһының дошманнары түгел. Әйе, мисал өчен балалар, бәбиләр, алар үлсә, алар тәмугка эләкмәс, алар җәннәттә була. Ләкин кеше үскәч, инде ул җаваплы һәм ул Аллаһыга карата дошман була. Гайса безне кешеләр үз эшләре белән тырыша, Аллаһыга мәккүл булырга, яраклы булырга, ләкин икенче юл юк. Бары тик Гайса безне юлып алды. Бер кеше дә, башка бер кеше дә безне юлып алмады, безнең гөнаһларыбыз үз өстенә алмады. Менә шуңа күрә без Гайсага рәхмәтле булырга тиешбез. Моның өчен ул безне шуннан да җәһәннәмнән юлып алды. Без азат итте бу газапланулардан. Һәм тагын соңгы итеп әйтермен, ни өчен Гайса туган һәм бу гөнаһлы җиргә килгән. Безне хөкем итү өчен. Безне түгел, кешеләрне хөкем итү өчен. Чөнки бөтен кеше Аллаһы каршында җавап бирәчәк. Һәм Аллаһы түгел, атасы түгел, нәкъ менә Гайса бөтен кешеләрне, бөтен кешелекне ул хөкем итәчәк. Расул Яхья бу турыда яза. Ата углына хөкем итү хукукын да тапшырды, чөнки ул адам углы. Ата углына, Гайсага, хөкем итү хукукын да тапшырды. Демәк, атасы түгел, Гайса бөтен кешеләрне хөкем итәчәк. Ни өчен нәкъ менә Гайса? Чөнки ул адам углы дип язылган. Нәрсә ул? Адам углы, русча язылган сын человеческий. Чөнки ул кеше булды. Менә шуңа күрә хәзер аның хукугын бар. Ахыр заманда, кыямәт көнендә беркем дә Аллаһыны фаш итмәс. Беркем дә Аллаһыга әйтмәс. Син минем хәлемдә булмадың. Русча әйтсәк, син не был моей шкуре. Син белмисең ничек миңа авыр булган. Менә, әгәр син булган булсаң, син күбрәк гөнаһлар кылыр идең. Менә. Гайса бөтен авызларны яба моның белән. Аллаһ әйтә, менә минем улым, ул сезнең хәлеңдә булган, бер гөнаһ да кылмаган. Аны шайтан күтәртте бик күп вәсвәсәләрендә булган, ләкин ул гөнаһ кылмады. Чөнки ул адам углы. Шуңа күрә аның тулы хукугы бар хәзер. Бөтен кешеләрне хөкем итәргә. Моның белән бөтен авызларын яба Аллаһ итәгәлә. Гайсага шөкер, менә тагын да күбрәк әйтеп була, ни өчен Гайса туган. Мин берничә сәбәпләр генә сезгә күрсәттем. Гайсага шөкер, аның килгәне өчен, менә ул безгә моның белән күп нәрсә эшләде. Без аңа чын күңелдән рәхмәтлебез. Амин.